Сәлам, сәлам, дуслар! Эфирда иң кайнар яңалыкларны туплаган, кайда, кайчан, нинди концертлар булуын һәрдаим җиткереп торучы Шоу-без тапшыруы. Һәм мин, аның алып баручысы Ильвина. Менә шулай күз ачып йомганчы бер атна узып та киткән. Ә димәк, татар эстрадасында яңалыклар арткан. Һәм хәзер мин алары белән сезне таныштырырмын. Озакка сузмый, башлыйбыз! Икенче атнага татар эстрадасының иң кызыклы проектларының берсе Балалы солянка узачак. Татар эстрадасы җырчылары, аларның балалары барысы да бер сәхнәдә. Сез аларны 28 гыйнвар Уникс концертлар залында очрата алачаксыз. Билетлар инде кассада. Килми калмагыз, кызу булачак. Популяр җырчы, минем коллегам, Шоу-біз тапшыру алып баручысы Иркә күптән түгел Сыналган мәхәббәт җырына клип төшергән. Клип бик матур килеп чыкты, шәхсән үземә ошады. Җырны тулысынча ачып бирә. Тамашачыларыбызга да ошар дип уйлыйм, диде Иркә. Билгеле, клип экраннарга чыкканчы вакыт кирәк. Ләкин әлеге клип белән без сезне беренчеләрдән булып таныштырачакбыз. Сандугач тал тирәгендә моңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам. Син сөеклем кайларда? Сандугачым талларда, Күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, Күзләрем гел айларда, айларда. Татарча солянка концертлары дәвам итә. 2017 елның беренче концерты 4 февраль көнне филармониядә узачак. Бу юлы Татарча солянка концертын Рәвешләр юмор театры алып барачак һәм алып кайтачак. Дәртле, моңлы җырлар белән беррәттән, рәвешлеләр тамашачыларны көлдерергә дә әзерләнә. Килми калмагыз, ялларыгызны күңелле һәм матур уздырыгыз! Татар эстрадасының яшь җырчысы Алинә Даутова тормыш иптәше белән Казаннан фатир алган. Алганнар да инде кире сатырга да җитешкәннәр. Алинә моны бик гади генә аңлатты. Казаннан бер бүлмәле фатир алган идек. Ләкин моңарчы фатирда яшәгән булмагач, анда күченергә теләмәдек. Иркен, зур өйдә яшәп ияләнгәнбез инде. Озак уйлаганнан соң, фатирны сатарга булдык, дип сөйләде җырчы. Ә әлегә Алинәләр Биектау районының Ямаширмә авылында Ирнең әти-әнисе йортында яши икән. Моңа өстәп, җырчы Биектауда йорт салырга җыенуларын да белдерде. Ямансу иттең дә, киттең кай якларга, Ялгызым калдым мин хатирә сакларга. Ямансу иттең дә, киттең кай якларга, Ялгызым калдым мин Хатирә сакларга. Унбишенче апрель Пирамида күңел ачу залында икенче татар музыкаль телевизион премияләрен тапшыру тантанасы узачак. Иң текә җырчылар, матур җырлар, Татарстанның танылган шәхесләре дә булачак. Грандиоз тамаша карыйсың килсә, бүген үк кассир нокта ру һәм концерт нокта ру сату нокталарына мөрәҗәгать ит. Кил, күр, безнең белән күңел ач. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Танылып килүче җырчы кызыбыз Диана Таҗетдинова машина алган. Казан урамнарында ак төстәге Lexus машинасында җилдертүче бик сөйкемле кызны күрсәгез, димәк, ул Диана. Ак төстә, шундый матур, машинаннан чыгасы да килми, ди ул. Ә иске Пежосын җырчы әнисенә бүләк иткән. Ул бик яхшы сакланган, әйбәт машина. Әнием бүләгемә бик шатланды, рәхәтләнеп йөри, диде Диана. Шулай ук 2017 нче елга җырчы зур планнар коруын да әйтте. Яңа авторлар белән эшли башладым, яңа җырлар иҗат итеп, тамашачыларга тәкъдим итәргә ашыгам. Бик тиздән Исеңдәме җырына төшерелгән клибым чыгачак, дип сөендерде безне Диана. Аңа бары тик уңышлар гына телибез. Иҗатың гөрләсен! өзелмәсен, машинаң бер дә ватылмасын, ә клибыңны Шоу-без тапшыруында көтеп калабыз. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атлыйк әле. Сөю утын сүндермичә, гомергә саклыйк әле. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атлыйк әле. Сөю утын сүндермичә, гомергә саклыйк әле. Рәвешләр юмор театры кабат тамашачысын җыя. 11 апрель көне филармониядә аларның җынлы концерты булачак. Егетләр концерт программасы бик күңелле булачак, яңа номерлар да өстәдек дип белдерде. Пародияләр, җыр-моң, юмор, анекдотлар, барысы да булачак. Хәтта татар эстрадасының танылган легендар җырчылары да билет алган, чыгыш та ясаячак. Сез дә барыгыз, рәхәтләнеп көлеп кайтырсыз. Рәсәй шоу-бизнесында яңа ел аркасында гауга купты. Ростов-на-Дону шәһәрендә яшәүче Вадим Манюкян Первый каналга каршы петиция язган. Сәбәбе, быел Яңа ел кичендә Рәсәйнең төп каналында карарлык әйбер булмаганлыкта. Исегезгә төшереп үтәм, елның көтелгән тылсымлы төнендә Беренче каналда В гостях у Примадонны дигән тапшыру булды. Әлбәттә, өстәлнең түрендә Рәсәй эстрадасының примадоннасы Алла Борисовна иде. Аның янәшәсендә елдан-ел очрый торган йөзләр, Иван Ургант, Дмитрий Нагиев, Лариса Гузеева, Андрей Малахов, әлбәттә, Максим Галкин һәм башкалар. Бу петициядә бер үк йөзләр инде биздерде дигән фикер күтәрелә. Әлеге язма астында 100 меңнән артык кеше кул куйды һәм негатив язучының фикере белән килешеп комментарийларын калдырды. Моңа Алла Борисовна тапочкаларын видеога төшереп борчылмагыз, Бернинди имза җыерга кирәк түгел дигән сүзләр белән әлеге видеоны инстаграмына куя. Примадоннаны яклап Николай Басков, Филипп Киркоров, Роман Емельянов һәм Яна Рудковская флешмоб рәвешендә шулай ук тапочкаларын видеога төшереп, Мы за Пугачева дигән хэштег белән социаль челтәрләргә куялар. Әлеге мәгънәсез флешмобка безнең милләттәшебез Тимоти нокта куйды. Яңа ел киче турында сүз киткәч, әйдәгез безнең ТМСВ телеканалында булган ЖЖЖ караоке-шоуны да искә төшерик. Стандарт булмаган Яңа ел төне сезгә ошадымы? Хөрмәтле тамашачыбыз, безгә сезнең фикерегез бик мөһим, чөнки без сезне яратып, сезнең өчен эшлибез. ТМТВ каналының рәсми төркемендәге барган сораштыруда тавышыгызны калдырыгыз. Безнең өчен һәр тавыш кадерле. Тапшыруыбызның иң тәмле өлешенә дә килеп җиттек. Сезне татар эстрадасының табадан гына төшкән клибы белән таныштырырга ашыгам. Матур, моңлы клип сезнең экраннарда. Карыйбыз. Өр-яңадан башлыйк әле дисең, башлыйк әле дисең ак биттән. Бу сүзләрне инде синнән, җаным, ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Бу сүзләрне инде синнән, җаным, ничәнчеләр тапкыр ишетәм. Юк кирәкми, юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми, юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар. Тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бит чиге бар. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Юк кирәкми, юк кирәкми бүтән. Башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигә читтән. Дамир Зиннатуллин бу юлы кем белән очрашкан, кайсы җырчының эш серләрен белгән, кайда барганнар икән? Хәзер әлеге сорауларга җавап табылыр. Репортажны бергәләп карыйбыз. Сәлам, дуслар! Без бүген Сөмбел Билалованың альбом презентациясе кичәсендә. Әлеге кичәдән иң кызыклы мизгелләрне без сезгә күрсәтергә әзербез. Дуслар, әлеге кичәдә инде Мәскәүдән килгән кунаклар да бар. Аларның инде берсе Гүзәлия. Гүзәлия, сәлам. Исәнмесез. Ничек кәефләр? Ой, кәефләр әйбәт. Сез теге бер-берегезнең презентациясеннән бер-берегезнең презентациясенә йөрисез, әйме? Шулай инде дус булгач шулай булырга кирәк. Бер-берен бер-береңне поддерживать итеп торырга кирәк. Ничегрәк бара э, бәйрәм, ничегрәк бара кичә? Шундый прям җылы обстановка, кешеләр э, мөлаем, шундый елмаеп карап торалар, э, җылы кабул итәләр. Бик күңелле, шундый теге э, бернинди теге читтә бернинди концерт залында түгел, әмма дә ләкин менә Сөмбел үзенең өенә кунакка чакырган шикелле миңа тоелды. Теге туганнары, дуслары, шул ук тамашачылар килгән, шундый менә өйдәге обстановка. Бәйрәм бик э, күңелле бара. Позитив рухта. Һәм беренчедән аның бик якын кешеләре монда җыелган, чөнки бит инде ул альбомның презентациясе. Менә инде Сөмбелнең әти-әниләре белән дә таныштык. Наил абый һәм Наилә апа менә пар килеп, исемнәре дә туры килгәннәр. Исәнмесез, ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Шөкер, Аллага шөкер. Ничегрәк сезгә бәйрәм, инде бәйрәм узып китте. Атмосферасы ошадымы? Безгә, мин үземә башта баштанрак инде үзегез беләсез, әни кеше буларак, әти кеше буларак без үзең бит инде борчыласың, ничек булыр икән, булдырып чыга алырлар микән, бөтенесе әйбәт булыр микән дип. Ну, Аллага шөкер, бөтенесе дә әйбәт булды. Горурланып утырдыгызмы чын күңелдән? Горурланмыйча булмый, потому что менә монда бездә бөтенесе үз көче белән Сөмбел тырышкан. Мин даже менә бүген исем китеп карап утырдым. Минем шул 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 Сөмбел микән мондый? Сөмбелнең бердәнбер апасы инде Гөлшат. Сәлам, Гөлшат. Сәлам. Һәм инде Энҗе. Энҗе, сәлам. Исәнмесез. Ничегрәк сезнең хәлләрегез? Әйбәт, рәхмәт, Аллага шөкер. Инде бәйрәм кызганнан кыза бара. Ничегрәк атмосфера монда сезгә? Бик рәхәт, бик җылы атмосфера. Барсы да туганнар кебек. Бөтен тамашачы бик җылы каршы ала Сөмбелне. Зур рәхмәт, әйбәт. Мондый бәйрәмнәрдә еш булырга туры киләме? Сөмбел инде ул гел шундый теге бәйрәмнәрдә, концертларда. Ә менә сез, апа буларак, еш буласызмы андый җирдә? Юк, мин йөрергә бик куркам, аның өчен дулкынланам, шуңа күрә өйдә генә аның өчен догалар укып кына утырам. Менә Сөмбел кечкенәдән шундый инде ул? Сөмбел кечкенәдән, ул менә инде минем күз алдымда без, без аның белән өч яшь ара. Менә без, мин әле мәктәпкә китмәдем, Сөмбелгә инде 5 яшь булгандыр. Ул һаман җырлап йөри, нәрсәдер моңланып йөри. Бик бик матур җырлый иде, бик. Ә менә э, сезнең кызыгыз, ялгышмасам, э, Сөмбелгә бераз ошап та тора, әйме? Э, ул инде Сөмбелнең клибында бер рольне дә уйнады, төште. Энҗе, нинди клипта син төштең? Сайра былбыл. Сайра, сайра, былбыл кошкай, сайрачы өзеп-өзеп, бик күрәсе килгән чагың булырмы икән түзеп. Сайра, сайра, былбыл кошкай, сайрачы өзеп-өзеп, бик күрәсе килгән чагың булырмы икән түзеп. Менә кечкенә вакытны искә төшерик әле. Э, кечкенә вакытта барыбер инде апалы, сеңелле, э, энеле, абыйлылар барыбер ничектер су, су әйбер бүлеп, сугышып, э, шундый кызык кына балачак үткәрәләр. Сездә дә шулай идеме ул? Без Сөмбел белән гомумән тату яшәдек, сугышканыбыз юк бердә. Әлбәттә, телгә килешкәнебез бар инде балачакта, но хәзер, мәсәлән, без бер-беребезне бик аңлыйбыз. Аңлаша, аңларга тырышабыз алай да. Инде Сөмбелнең э, укытучысы э, Римма апа белән дә күрештек. Римма апа, ничегрәк хәлләрегез? Әйбәт, Аллага шөкер. Яңа елдан соң яңа өметләр белән елны башлап җибәрдек. Ә менә э, Сөмбел белән беренче тапкыр дәресләрдә танышкач, күрешкәч, потенциалны сизеп алдыгызмы? Сизеп без бу потенциалны экзамен вакытында ук сизеп, ул потенциал булмаса, без андый кешеләрне бик алырга тырышмыйбыз, чөнки чыннан да сәхнәдә эшләргә тиеш Ходайдан бирелгән таланты булган кешеләр. Эшләргә тиеш дип әйтүем түгел, эшли алалар дип әйтәсем килә. Чөнки э, болай үз тырышлыгың белән генә э, булмаган нәрсәне чыгарып, уятып нәрсәдер күрсәтеп булмый. Синдә нәрсәдер, ниндидер Ходайдан бирелгән бер төрле э, талант булырга тиеш. Илсөяр Илдусовна ул инде Сөмбелнең сәхнә укытучысы. Исәнмесез, ничек хәлләрегез, ничегрәк э, бәйрәмнәр бара? Бик әйбәт бара бәйрәм, бик матур бәйрәм. Рәхәтләнеп ял итеп утырабыз. Э, Сөмбелнең укытучысы буларак инде э, карыйсыздыр, ничегрәк ул сөйли, ничегрәк җырлый. Тикшереп тикшерәсезме, гомумән? Хәзер инде Сөмбел укытучылар тикшерү дәрәҗәсеннән узды, иншалла, Аллага шөкер. Баштарак сәхнәгә яңа гына аяк басканда Ниндидер тикшерү булса, ниндидер минем тарафтан да аның өчен җан атып утыру, дулкынлану булса, хәзер юк. Хәзер Сөмбел инде үзен иркен хис итә. Дулкынланса да ул сизелми, җырлавында да, сөйләмендә дә. Чын җитлеккән артистка итеп хис итә үзен, шуннан миңа рәхәт. Бер дә э, тикшермим. Сөмбел бит инде 10 елдан артык э, сәхнәдә, эстрадада. Менә ниндирәк сыйфатлар аңа бу эштә шундый э, шактый еллар эшләргә ярдәм итте икән? Сөмбел бик тырыш кеше. Тырыш кеше үзенең үзенә максат куя ала һәм шул максатка бару өчен тырышып эшли ала торган кеше. Әгәр дә аңа әйтәсең икән, менә мин сәхнә теле укытучысы буларак үземнең фәнем буенча гына әйтәм. Әйтәсең икән, бер шигырь сайлап кил дип, ул алып килә иде бишне. Икене алып килә дисәң, ул унны алып килә. Бик таләпчән. Ярый, бик әйбәт булды укуың дисәң, барыбер нидәндер канәгать булмый торган иде. Ул беркайчан үзеннән-үзе канәгать булмады. Таләпчән булды. Менә шунысы мөһим. Аранжировкаларга бик игътибар итә Сөмбел. Аның э, шулай ук бик э, сыйфатлы аранжировкалары. Җырларга да бик игътибар итә ул сүзләренә дә. Шуңадыр да инде мин аның иҗатына шулай ук гашыйк дип әйтергә кирәк. Сөмбел ул шундый, урыслар урысча әйткән наивный ул шундый. Ул бала кебек аның менә җырында кебек бала кебек аның күңеле дә, нечкә күңелле ул. Һәрвакытта да тыңлый белә торган кеше. Хәзерге көндә тыңлый белә торган, ишетә белә торган кешеләр әз. Ә ул менә шундыйлардан. Ул миннән яшьрәк булса да, кайвакытта шундый киңәшләр төпле, акыллы киңәшләр бирә ала. Таланты турында сүз дә юк. Своеобразный, э, йомшак тембр шундый, име, узнаваемый, что немаловажно дип әйтәсе килә. Һәр кешенең үзенең э, шундый фишка булырга тиеш, какая-то харизма, какая-то нидер шундый әйбер, вот синеке. Потому что, чөнки хәзерге вакытта э, җырчылар алар бик күп, нинди генә җырчылар юк анда. Но Сембер җырлый башласа инде, сразу сизелә, все, Сембер. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара, сизәсеңме җаныкаем, мәхәббәткә юк ара. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара, сизәсеңме җаныкаем, мәхәббәткә юк ара. Чыннан да без э, Рфәле аерылышырга булдык. Минемчә, э, хатын белән ир ул дус булырга тиеш түгел. Сөмбел, сәлам, ничек хәлләрең? Әйбәт, Аллага шөкер. Менә утырабыз. Ничек кәефләр инде иҗат кичәң әкрен генә шулай узып та китте дип әйтергә була? Әйе, беләсеңме, ничектер теге шаярып кына башлаган эш иде бу. Алай теге җитдигә китәр дип уйламаган идем. Ләкин инде чын мәгънәсендә концерт куйган хәтле булды бу, сольный концерт хәтле булды, 2 сәгатьлек программа. Э, хәзер инде әле барысын да теге уйлар бөтенесе чуалган, э, ләкин мин шат. 2017 ел сиңа инде уңышлы гына башланып киткән. Син альбомны альбомны да тәкъдим итәсең, иҗат кичәңне дә бергә шунда үткәрәсең бит инде. Мәхәббәткә юк ара. Менә нәкъ шулны җыр, шул җырны сайлап алгансың. Күбрәк ставканы шул җырга куярга булдың да? Әйе, инде бу Мәхәббәткә юк ара дигән җырның гомумән тарихы озын аның. Ул инде Гүзәләнең җыры ул көе, Гөлфия Шакирова сүзләре. Һәм ул җырны мин бик күптән миңа ул тәкъдим итте, Гүзәлия күрсәтте. Һәм шуның белән ничектер калды ул эшләнмичә. Мин аны э, һаман да э, исемдә тоттым, әйтәм, шушы җырны эшлисе килә әле. Ләкин ничектер нинди стильдә ясарга икәнен әле ничектер бел, белмәдем. Гүзәлия ул җыр турында гомумән оныткан иде инде мин ясаганда. Э, шуңа күрә мин аңа күрсәткәндә, әйткәндә ул җыр турында әле теге э, төгәл искә төшерә алмады. Нәрсә нәрсә соң бу? Аннары мәйтәм, Гүзәлә, син миңа шундый җырны күрсәткән идең, мәйтәм, мин эшлисем килә, менә ничегрәк эшлим икән дип аның белән шул теге ну, сорадым инде анардан да. Һәм ул беләсеңме, менә бу аранжировка ул өченче аранжировка. Мин инде ничектер берничә кешедә эшләп карадым. Э, нәрсәседер ошый, нәрсәдер җитеп бетми. Шуңа күрә ничектер менә 100% канәгать э, булмадым аранжировкасыннан. Менә мин ул җырны э, бүтәнчәрәк ишетә идем инде. Һәм инде менә эшли эшли барыбер озак эшләнде ул бер ярты елга якын. Шул 2016 елда Марат Мухин белән эшләп бетердек без ул җырны. Ну без э, Сембер белән инде әллә кайчан э, бергә эшлибез. Э, аның белән ничектер җиңел эшләргә. Менә берәр җыр алып килә, менә шул шундый шундый стильдә эшләргә кирәк. Мин аны әйткән сүзне ярты сүздән аңлыйм и эшләп алам. И обычно инде шәп кенә килеп шәп кенә килеп чыга инде. Минемчә, бүгенге көндә ул минем җырлардан Шул иң белгәннәрнең берсе дип бүгенге көндә кая гына җырласам да, э, минем белән бергәләп җырлыйлар, сүзләрен беләләр. Э, һәм инде менә татар җырында да э, быел ул җыр белән мин Алтын барс, ниһаять Алтын барска лаек булдым. Сөмбел инде альбомга килгәндә, аның эчендә ничә җыр яздырдың? Менә альбом. Менә күрсәтеп алсак та була, иә. Монда Сөмбел үзе төшкән. Лалова мәхәббәткә югара дигән. Монда бөтен җирдә Сөмбел төшкән инде. Эчендә дә Сөмбел төшкән. Кем белән булсын инде? Әйе, һәм э, беләсеңме, бу альбомның да тарихы бик озын. Э, ул 3-4 э, ел буена инде мин аны чыгарырга маташтым. Инде аның берничә версиясе 2000дә 13 елдан бирле берничә версия ул альбомның һәм инде хәзер ул менә э, Аллага шөкер 25 җыр монда һәм монда хәтта 5 ел элек яздырган җыр да бар. Ул мәсәлән Серле мәхәббәт, ул минем Мәскәүгә киткәч э, яздырылган җырларның берсе. Менә хәтта ул да керде бу альбомга, чөнки чыннан да соңгы альбом минем 2009 елда гына чыккан. Э, әле күп җыр монда кермәде дә. Ләкин 2009 елдан алып инде барлык булган җырларның иң яхшыларын гына керттең инде син монда, әйме? Мин үзем шулай дип теләдем инде, шулай тырыштым. Э, Дөресен әйткәндә, авторларына игътибар итсәк, монда э, э, күзгә бәреләләр. Гүзәлия, Марат Мухин һәм Хәмит Мәхмүткәримов. Иң күп алар белән генә эшлисең, ахрысы, әмма монда күп алар. Әйе, күбесенчә инде гомумән әле бүген менә кичәдә дә әйттем, бу альбомда инде 70-80 процент җырларының авторы Гүзәлия, инде Мәскәүдә без аның белән дус булып яшәгән дәвердә яздырылган җырлар. Э, Марат белән дә әлбәттә күп эшлибез. Э, Хәмитнең менә берничә җыры, миңа аның җырлары бик ошый. Шулай ук шулай альбомга керде инде. Э, шулай ук дуэтлар бар анда. Гүзәлия белән инде дуэт. Без аның белән Рәхмәт әти-әниләргә дигән җырны җырлыйбыз. Шулай ук Мәскәүдә менә яшәгән вакытта яздырган идек. Һәм Редик Ефремов дигән егетне, аны бик Татарстанда бик үк белеп бетермәсәләр дә, мин шулай ук ул э, бик талантлы җырчы егет. Аның белән бик матур җырыбыз бар, дуэт. Мин ул җырны да бик кертәсем килде. Э, һәм менә ул, ул шулай ук бу альбомда. Халык җырлары бар. Мин бит инде сәхнәдән э, халык җырларын теге бик ишеткәннәре юктыр тамашачының. Менә рәхмәт әти-әниләргә дигәч инде мин күземә төште, 16 нчы җыр булып бара бу альбомда. Монда кырыйга алып куйбыз аны. Мин сиңа бүләк иттем. Менә бүләк миңа да булды. Ә, Рәхмәт әти-әниләргә дигәнгә инде ә, алар синең иҗатыңа ничегрәк карыйлар? А, Беләсеңме, гомумән, Иң беренчедән, әлбәттә, әниләрем минем шат минем бу э, иҗатыма дип әйтергә була, ләкин, ләкин э, минем әти ул бик шундый җитди кеше. Э, ул минем гомумән артист артистлыкка китүемә бик шат түгел ие. Ә ул үзе кем булып эшли соң? Ну, ул инде гел теге ниндидер шул җитәкчелек белән инде гомер буе җитәкче эшендә. Аңлашыла. Әйе, аның өчен ул барыбер бик үк э, шундый җитди профессия түгел инде артист. Э, Хәзер дә мени әле? Ну, хәзер ул аның белән ничектер э, күнеккәндер инде, әйе. Барыбер менә бүгенге кичәдә дә мин уйлыйм, э, барыбер ул да горурланып утыргандыр. Ну, э, әти кешенең фикере аның теге, әгәр дә ни булса, бер вакытта үзгәрми. Ул артист кына булып, э, ул все равно мин э, көтәр идем, ну, теләр идем аңа тагын да бер, тагын да бер эш үзенә үзләштерергә, потому что хәзер күрәбез, артист кеше бик күп хәзер нидә, Казанда, нидә, яшьләр конкуренция бик зур, но Все равно менә бу конкуренция булса да, менә бүген концертта карап утырдык инде без бүген. Мин уйладым, аның да яратучы кешеләр бик күп икән дип. Аның үзенең публикасы аерым бар икән дип инандым инде мин. Бу инде э, барыбер үзенә карата әти-әниеңә менә бит мин дә булдырам дип э, дәлилләгән кебегрәк була бит инде. Әйе, андый хис гомумән минемчә э, нормаль балада булырга тиеш ул әти-әниең дә горурлык хисе булдырырга, әти-әниең теге ничектер рәхәтләнеп утырсыннар, горурланып, баласы белән горурланып утырсалар, минемчә, бала шуңа тырыша инде. Мин дә шундый бала буларак, э, әти-әниемә шундый хисләр кичертәсем килә. Э, горурланып утырсыннар иде, шатланып утырсыннар иде. Менә бу сүзләрне ишеткәч инде аңлыйм, ә син бөтен әйберне үзең, үз кешеләрең белән генә булдырырга тырыштың, әйме? Э, финанс яктан да менә әти-әниңә барып, булышыгыз әле дип килгәнең булмаган ахрысы. Ну, хәзер бит инде без үзебез дә олы кешеләр дип әйтергә була инде, Аллага шөкер, заманында әти-әнием барыбер миңа булыштылар, э, институтта укыганда, э, ул вакытта инде үзегез беләсез, барысы да ул бушка гына түгел. Иң мөһиме ул үз көче белән тырышабыз. Менә мин э, чынлап әйтәм, мин особо менә минем аңа менә Финанс яктан инде Финанс яктан да нидән э, бик булышкан юк. Менә ул аны үзе сизеп, үзе тырышып, үз тырышлыгын бөтенесен эшли бала. Кирәк чагында, конечно, без бик инде булса әз әзме күпме әйтәсең. В основном мораль як, ни, менә әнисе ягыннан мин үзем э, гомумән бик кырыс кеше инде. Шуңа күрә ул аны сизәдер дә. Ә болай үзе ул менә бөтенесен үз көче белән эшли. Ә менә хәзер син инде, аңлавымча, белгәнебезчә, син инде Казанда тормыш итәсең, итәсең, әйме? Әйе, мин Казанга кайтырга булдым. Э, шулай ук ул минем өчен бик теге э, җиңел генә э, хәл итмәдем мин аны. Әле барыбер Мәскәүдә калырмын дип уйлаган идем. Ничектер анда Гомумән, инде бөтен җирдә әйтәм, мин Мәскәү тормышым белән канәгать. Мин э, бик күп эшләр эшләнелде. Минем Аллага шөкер бик күп э, дусларым бар Мәскәүдә хәзер. Менә кайсысына барсаң да, э, ну, шат. Плюслары күп инде. Әйе, шат дип әйтәләр инде, белмим, көтеп торалар бугай. Гомумән Мәскәүне беләм хәзер. Анда бер ничектер үземне шулай ук өйдә кебек хис итәм инде. Ләкин барыбер Бик зак-зак-зак уйлагач, э, тормышымны, алдагы тормышымны хәзер менә Казанда дәвам итәргә булдым. Чөнки гомумән әйткәндә мин Казанны бик яратам. Ул минем туган шәһәрем һәм бүгенге көндә Казан минемчә ул яшәү өчен э, Рәсәй Федерациясендә иң комфортлы шәһәр дип әйтер идем. Сөйләштек, сөйләштек тә сорыйсым килә инде. Хәзер эксклюзив материал дип әйтергә була. Ә, менә ә, тормыш иптәшең Рафаэль белән аерылуның төп сәбәбе нидә инде ул? Шул Сагынумы? Әй, Әйтәсем килә хәзер. Әйе, чыннан да без э, Рафаэль белән аерылышырга булдык. Бәлки тамашачылар ышанмас та, менә ул Пиар дип тә уйларга мөмкин. Пиар дип уйлыйлардыр, бәлки теге э, алай була алмыйдыр дип уйлыйлардыр. Ләкин чын, чыннан да әйтәсем килә, без аның белән Менә бүгенге көндә дә дуслар, әле ул миңа бүген дә шалтыратты, котлады, уңышлар миңа теләде. Э, без менә э, теге әрләшмәдек тә, талашмадык та. Менә була кайбер вакытта менә кешеләр яшиләр, яшиләр, менә теге бергә булып. Ә бер көнне менә утырасың, ничектер чит кешеләргә әвереләләр дип әйтергә була. Чит тә түгел, ул миңа минем өчен бүген дә барыбер якын кешем, туганым. Ләкин ниндидер менә ир белән хатын мөнәсәбәте юкка чыкты һәм Аның сәбәпләре инде, әлбәттә, төрле булырга мөмкин. Бездә аның төп сәбәбен дә әйтеп булмый. Дус, без дусларга әверелдек. Минемчә, э, хатын белән ир ул дус булырга тиеш түгел. Ул дус, дус, дуслашып торырга тиеш, ләкин иң беренче ул барыбер хатын белән ир, ир булырга тиеш. Э, шуңа күрә мин уйладым, э, ул да, мин дә э, бәхетле булырга лаеклы без кешеләр. Ул да бик әйбәт кеше, мин дә үземне әйбәт кеше дип саныйм. Әйбәт хатын-кыз дип саныйм. Менә Рафаэльдән сорасагыз, мин 100% беләм, ул да минем турында беркайчан да бернинди начар сүз дә дип әйтә алмый. Мин дә аның турында әйтә алмыйм. Димәк, сез инде дуслар булып калдыгыз. Без дуслар булып калдык һәм әле теге менә Мәскәүгә килгән саен да мин уйлыйм, әле без барыбер ничектер теге аралашып яшәячәкбез. Мин аның белән тыныч сөйләшә алам, телефоннан да шалтыратышабыз. Ул миңа һәрвакытта ярдәм итәргә дә риза, мин дә аңа әгәр дә ниндидер ярдәмем кирәк булса, мин һәрвакытта да риза. Шуңа күрә чыннан да җәмәгать була ул алай. Менә мин әгәр юк, андый сүз әйтмим инде. Теләкләр андый теләмим. Ләкин чыннан да була һәм мин мин шат, мин аның белән канәгать, чөнки без бер-беребезнең нервыбызны бозмадык, талашмадык, әрләшмәдек. Менә менә бу хисне кайчан кайчан хисе генә ничектер каядыр китте. Мин үзем бәлки менә күп кеше әйтә бит инде мәхәббәт юктыр да дип әйтәләр, мәхәббәт кирәкми дә, мәхәббәт бөтен кешедә үтәдер, үтә дип әйтәләр теге өйләнешкәч инде ничә ниндидер вакытта. Мин аңа ышанасым килми, сез мине әрләгез, белмим, әкияти дөньяда яши дип әйтегез, ләкин мин ышанам, мәхәббәт ул булырга тиеш, мәхәббәт ул озак еллар буена булырга тиеш. Хәтта инде кайчан булса да ул әзерәк мәхәббәт хисе сүрелсә дә, ул ниндидер тагын да зуррак, ләкин бүтән хискә әверелергә тиеш минемчә. Һәм кеше барыбер ничектер бер-берсен хөрмәт итеп, яратып, ярдәм итеп, бер-берсенә терәк булып яши ала дип дип ышанам мин. Сөмбел, менә бу хисне син кайчан тойдың соң? Иртә белән уяндың да аңладың син моны. Шулайракмы, яисә? Шулай булды ул. Менә чынлап ул. Менә иртә белән уяндым да аңладым. Мин аңа бик әйбәт мөнәсәбәттә. Ләкин миңа җитми. Миңа җитми менә бу Мәхәббәт хисе җитми сиңа? Мәхәббәт хисе җитми. Ул каядыр китте. Бәлки, менә әйтегез әле, Рафаэль нинди өлкәдә эшли ул? Бәлки сезнең өлкә, эш өлкәгез төрле булганга, шуңа күрәдер дә? Алай иттереп тә күбесе әйтә, ләкин Ул кем булып эшли? Юк, ул гомумән сәнгать белән бәйле түгел, аларның шул компания инде, ну, Строй, төзелеш. Төзелеш түгел, оргтехника дип әйтик инде. Менә анда да ул миңа әйбәт иде. Чөнки минем сәнгатемә бик теге җылы карашта иде, ярдәм итә иде миңа беркайчан да теге менә барма, җибәрмим дип тә әйтү булмады. Һәрвакытта ярдәм итте, концертлар оештырсак та нинди теге артистлар, менә Казандагы артистлар да күбесе аны беләләр, чөнки ул теге минем белән, ну, шактый теге булышып йөрде инде. Юкса, андый, минемчә, минем алга таба да мин уйлыйм, барып ир белән хатын ул бер өлкәдә эшләргә тиеш түгел. Ну, барыбер аерылу, һаман сөйләшеп утырабыз. Авыр процесс бит инде хатын-кызга ул. Тагын да авыр моментларда ярдәм итүчеләр, мораль яктан кешеләр булдымы? Мин гомумән бу бик авыр булмады дип әйтим. Чөнки мин аның өчен әлбәттә Рафаэльнең үзенә рәхмәт әйтәсем килә, чөнки бөтен ир дә алай иттереп булдыра алмый, минемчә. Шуңа күрә ниндидер теге ул миңа җиңелрәк булсын дип тырышты дип әйтәсем килә инде. Чын ир ат булып калган инде. Әйе, әйе. Һәм Һәм инде эш, эш белән дә әзрәк онытылып бардыдыр, булгандыр инде ул. Чөнки чыннан да бик күп йөрдем, бик күп э, чит илләрдә, нидер, Россия буенча. Шуның белән барыбер эш бит инде ул э, күп вакытны ала һәм эш э, теге ниндидер э, моңсулыкка бирешергә вакыт э, бирми инде. Э, шулай иттереп, Э, ну, барыбер, әлбәттә, иң беренче инде әти-әниләр. Э, Алар ничек карады соң бу ситуациягә? Аларга инде менә күбесенчә аларга авыррак булгандыр. Э, чөнки гомумән мин шундый гаиләдән, бездә аерылышу дигән әйбер ул ниндидер зур проблема. Проблема, әйе, ул теге бер кешедә дә андый, Аллага шөкер, булмады. Һәм э, алар аны авыррак кичергәндер. Хәтта бәлки безнең белән Рафаэль, мин һәм Рафаэльгә карата да. караганда да. Сөмбел, сорамыйча булдыра алмыйм инде. Менә хәзер синең күңелең ачыкмы? Менә мәхәббәт, сиңа бит инде мәхәббәт җитми. Мәхәббәт хисе йөрәгең, мәхәббәт хисе белән йөрәгең тулса, син ачылып кеше белән бергә була аласыңмы? Мин белмим, мин гомумән теге хискә бирелә торган кеше. Мин инде оныттым, ничек ул теге ниндидер очрашуларга йөрүләр. Мин андый әйбер. Флирт. Әйе, әйе, мин чыннан да әйткәндә, мин алай әйберләрне оныттым һәм белмим ничек булыр ул хәзер. Мин гомумән белмим. Хәзер алар ни ди икән? Әйе, белмим, белмим. Шуңа күрә Син әзерме соң аларга? Аллага тапшырып, мин инде әлбәттә бары тик бәхет кенә телим. Сине ошатып йөргән яисә үзең яратып йөргән кеше юк әле, әйме? Юк, мин әле гомумән әле минемчә теге вакыт әле бик аз, әле без теге ниндидер кәгазь эшләре дә бар безнең, шуңа күрә мин әле яңа ниндидер кешеләр турында уйлаганым юк. Ничек кенә менә бер режиссерга күренәсе иде. Зур актриса да булып китсә, мин аңа бары тик шат кына булыр идем. Минем әле мондый экспериментта бер дә катнашканым юк иде, шуңа күрә бераз гына күңелем кайтты дисәм дә ярый. Менә алып бару дисең, әмма Мәскәүдә синең шундый яңа талантың ачылып киткән, 100 дән артык, 200 гә якын кешене хатын-кыз буларак тотып тору авыр. Бу сыйфатлар сиңа каян килгән? Авыр булдымы? Бик авыр. Минем э, практикада гомумән менә иң зур бәйрәм ул 220 кешелек иде. Э, кызык ул авыр булмады ничектер шунда. Э, күп булгач особо анда артистлар бик күп иде. Алып баручының эше бик күп түгел иде. Ләкин гомумән алып баручы ул әлбәттә хатын-кыз өчен бик авыр эш. Ә инде шундый кечкенә нәзек хатын кызын әле матур кызлар күрәләр дә ул тагын да менә ничек инде башта ышанмыйлар ләкин инде аллага шөкер һәрвакытта мин бик шат барысына да ошый рәхмәт әйтеп үтәләр инде менә бит 5 ел буена мин мәскәүдә алып барам без атна саен эшебез бар аллага шөкер Сөмбел Үзеңне яңа өлкәдә сынап карарга телисең, актерлык профессиясен, әйме? Ул минем зур хыял. Ничек кенә менә бер режиссерга күренәсе иде. Дөресен генә әйткәндә, ниндирәк театрда, кинода төшергә телисеңме? Минем ничектер хыялым иң беренче театр. Театр сәхнәсендә татар берәр классика әсәрендә Татар костюмында шундый спектакльдә уйныйсым килә, матур итеп җырлап, биеп, сөйләп. Ә уйнаганың бармы соң кайчан булса да? Э, без институтта укыганда уйнадык инде. Мин хәтта бит инде әле укырга кергәндә дә мин Фәрит абыйга күрсәтелдем. Ул Сиңа бер мөмкинлек, әйме, экранга кара да, Фәрит абый Бикчәнтәев бәлки безне күрәдер, карыйдыр, әйтергә мөмкин. Фәрит абый, зинхар өчен, э, берәр ничек булса да, мөмкинлек булса иде, менә мин сезгә берәр э, өзек күрсәтәсем килә һәм инде әлбәттә э, минем зур хыялым, бәлки кайчан булса да тормышка ашыр. Мин Галиәскәр Камал театрының сәхнәсендә берәр матур роль уйнасам, мин шундый бәхетле булыр идем. Һәм белмим инде миңа ничек Фәрит абыйны табыргадыр, ләкин Мин табам. Син чын профессионал булып, э, э, һәрбер театрда катнашырга телисең, яисә бер уйнап карап, үзеңне сынап карыйсың да киләме? Теге теләк кенә, хыял гынамы бу? Юк, гомумән, мин бәлки зур актриса да булып китсәм, мин аңа бары тик шат кына булыр идем. Ә, инде алтын барсына ия булдың, әле татар җырының яшь кенә ә, энекәше дип әйтергә була, ТМТВ премиясендә бар. Ул ә, премиядә катнашырга җыенасыңмы, дәгъва кылырга телисеңме? Нинди җыр белән сорыйсым килә? Э, ТМТВ премиясе менә мин ишеттем былтыр бик грандиоз э, булып үткән дип ишеткән идем. Мин кызганычка үзем карый алмадым. Э, әлбәттә, анда да катнашсам, катнашсам, мин бик бәхетле булыр идем, ләкин әлеге моментта әле буламы, юкмы анысын әйтә алмыйм. Хәзерге мизгелдә инде тамашачылар белән саубуллашырбыз. Э, бәлки теләкләрең бардыр? Бәхетле яшик, җырлап яшик, э, бай яшик, Салават абый әйтмешли, гел бит бай яшик дип. Чыннан да ул да бик мөһим нәрсә. Акчасы да булсын, бәхете дә булсын, исән-сау, әлбәттә инде барысы алдыннан инде исәнлек, саулык барыгызга да телим. Пока-покамы? Матур иттереп, әйе, матур иттереп яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Бик зур рәхмәт сезгә. Пока-пока. Пока. Шоу-біз тапшыруының күңелле мизгеленә килеп җиттек. Әке-бәке пранк-шоу өлеше. Ләкин бүгенге көннән егетләребез җитдиләнә. Алар хәзер көч сынашмый. Булат белән Раил җәмгыятьтә булган проблемаларны күтәрә торган пранклар төшерәләр. Моннан нәрсә килеп чыкканын хәзер күрерсез. Бергәләп карыйбыз. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Хәзерге дөньяда бик күп глобаль проблемалар. Ачлык, ярлылык һәм иң куркынычы ул ятим балалар. Кайбер балалар инде дөньяга килүгә үк ятим булып туалар. Һәм бу бу проблеманы Казанда гына түгел, ә дөнья күләм күтәрергә кирәк. Ә Казанда инде без бу проблеманы яшь әни һәм талантлы башкаручы Чәчкә белән күтәрергә булдык. Әйе, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без бик кызыклы эксперимент үткәрәчәкбез. Э, безнең инде алда менә коляска. Шушы колясканы без урамда кешеләр йөри торган җирдә инде калдырып китеп, кешеләрнең шушы э, ялгыз үзе генә торган коляскага реакцияләрен тикшерәчәкбез. Алар шушы очракта үзләрен ничек тотарлар икән, менә шуны карыйбыз бүген. Менә Чәчкә инде син әле үзең күптән түгел генә 4 ай элек әни булдың. Шуңа күрә менә шушы проблема сиңа аеруча да йөрәгеңне ярып керәдер, шулай бит? Әйе, безгә инде Алла бирса 5 ай була. 23 э, январь көнне. Менә бүген шушы экспериментны үткәргәч, мин уйга калдым. Карале, менә чыннан да үзеңнең балаң шунда ятса дип күзгә әзрәк яшьләр дә килде. Менә инде кешеләр бигрәк бигрәк ни проблеманы яратмыйлар икән. Менә карап-карап китәләр, ну китеп баралар, күреп торалар, ни шунда бала җылаган бит инде. Э, бер кешегә бер кеше кирәкми, егылып үлеп ятсаң да. Шулай дөрес әйтәсең. Менә син э, шушы эксперимент, әгәр дә син күрсәң, шулай иттереп кәләскәдә бала җылап ятканын, син нишләр идең үзең? Ну, алай карап китмәс ием дип уйлыйм мин. Чөнки инде бер, иң беренче чиратта җылыга алып керер идем ул баланы. Икенче чиратта инде охрана беләнме э, шунда хәбәрләшеп, алар инде каядыр хәбәр итеп, шул баланың инде э, әти-әнисен, ближайший родственникларын табырга ниндидер үземнең көчемне куяр идем. Гомумән, әйе, Аллам сакласын, Аллам сакласын, дөрес әйтәсең. Дуслар, инде бүгенге эксперимент дәверендә без бик күп төрле реакцияләр күрдек. Кемдер инде минем балам түгел, минем проблемам да түгел дип китә. Кемдер инде барып карап, нишли микән бу бала, туңмый микән бу бала дип карый. Һәм инде бүген без Чәчкә синең белән яхшы эксперимент эшләгәнбез дип уйлыйм. Һәм инде без Чәчкә белән шушы экспериментны уңышлы гына башкарып чыктык. Чәчкә, ничек синең уй-фикерләрең? Минем әле мондый экспериментта бер дә катнашканым юк иде, шуңа күрә бу миңа бик кызык булды бер караганда. Икенче караганда, бераз гына күңелем кайтты дисәм дә ярый. Чөнки кеше теге бөтен кешедә дә кешелеклелек дигән сыйфат юк икән. Кайберләр бар, әлбәттә, теге игътибар итүчеләр булды. Әмма дә ләкин күбрәк без инде бик теге озак көттек. Күбрәк кешеләр барыбер битараф карадылар. Шул бераз гына күңелне төшерде минем. Синең нигә күңелең төшкәнен беләм. Чөнки син үзең әле яшь әни. Менә яшь әни һәм җырчы булуы кыенрактыр, шулай бит? Инде гастрольләр дә әзрәктер, концертлар да әзрәктер. Ничек дип әйтергә, мин инде моңа әзерләндем алдан ук. Хәзер бала булгач, минем күбрәк бөтен көчем шул балага дип инде мин сарыф итәм. Әмма дә ләкин якын-тирә булган концертларны калдырмыйм, барыбер чыгышларымны дәвам итәм. Теге бик еракларга, әлбәттә, бара алмыйм инде әле. Но менә бу якын киләчәктә минем инде 30 мартта Казанда үземнең концертымны куярга уйлыйм, шуңа хәзер әзерлек бара. 30 март көнне тамашачыларымны көтеп калам үземнең концертыма. Филармония концертлар залында булачак. Инде безгә, Чәчкәгә бары тик уңышлар гына теләргә кала. Һәм инде, дуслар, бүгенге социаль эксперименттан нинди нәтиҗәгә килеп була? Беркайчан да кырыс һәм кешелексез кеше булырга ярамый. Чөнки бу проблема беркайчан да беркемне дә читтә калдырырга тиеш түгел. Сезнең белән бүген мин, Булат Браво һәм Чәчкә идек. Сау булыгыз, дуслар! Татар эстрадасы бер урында гына тормый. Көн дә яңалык, көн дә яңа клип, җырчылар. Безнең белән булыгыз, шоу-без тапшыруын күзәтеп барыгыз. Ә без үз чиратыбызда сезне бар яңалыклары белән дә таныштырып барырбыз. Уңышлы эш атналары, яхшы кәеф теләп, мин Эльвина сезнең белән саубуллашам. Пока-пока! Я иду искать! С 1 по 31 января большая зимняя распродажа в Южном. Найди свой размер. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.